Роберт Миңнуллин. Әнкәләрне берүк рәнҗетмәгез. Әнкәләрне берүк рәнҗетмәгез. Әрнетмәгез, сәбәп тапмагыз. Әнкәләрнең нечкә күңелләрен күз карасы төсле саклагыз. Беребез дә мәңгелеккә килми. Аларның да җаны бер тына. Әнкәләрне ялгыз калдырмагыз, тапшырмагыз картлар йортына. Нурлы, җырлы булмас әнкәгезне сыйдырмаган фатир, йортыгыз. Әнкәләрне берүк ташламагыз. Ана каргышыннан куркыгыз. Әнкәләрне берүк елатмагыз. Күз яшьләре безгә төшмәсен. Әнкәләрнең ачы күз яшьләре ләгънәт булып төшсә, нишләрсең? Әнкәйләр ул безне кичерерләр. Аллаһ кына, ләкин кичермәс. Әнкәләрнең догасыннан башка авыр юллар җиңел кичелмәс. Газиз әнкәләр дип җан атыгыз, газиз әнкәләр дип яныгыз. Әнкәләрне берүк рәнҗетмәгез. Эчегездә булса җаныгыз. Әнкәләргә тавыш күтәрмәгез һәм күтәрелмәсен кулыгыз. Сездән, әнә, гыйбрәт алып тора яныгыздагы кыз, улыгыз. Әнкәләрне берүк онытмагыз. Әгәр дә сез кеше икәнсез, онытсагыз, гөнаһларга батып, сез үкенеп гомер итәрсез. Әнкәләрне берүк рәнҗетмәгез. Милләткә бит аның хурлыгы. Аналарга булган хөрмәт белән бәяләнә милләт зурлыгы. Мин хурламыйм монда берәүне дә. Әйбәт балалар бар, бар алар. И аналар, үстерсәгез иде халкыбызга лаек балалар.